бар. Қарағыз менің менде зор пісиім бар. Өзі зор, өзі піси. Нешік шындай зор пісиден қорықмайсыз дейсіз ме? Мен бет Ғали Ғалимович, білмейміз, білеміз. Çünkü мен жер yüzündегі бүттін хайуанларының, өсімліктерінің тілін білем, hem аңлайым. Міне, бүгін дәлі менің яныма барс достым кірді. Өзі тұрында бек яқшы сюжет түсіріп келген. Айдаңыз, біргелеп қарайық. Ақ барс, қар барсы, ирбис. Бұлар барысы да bu матур һәм зур песинең атамалары. Барсының гәүдә озынлыгы 2 метр 30 сантиметр. Шуның 1 метрын аның озын һәм юан койрыгы алып тора. Мондый койрык ирбиска йөгергәндә һәм сикергәндә тәнен тигез тотарга, йыгылмаска булыша. Ирбисның авырлыгы 55 килограмм. Барсның тәне җылы һәм калын Ақсыл сұры тон белән капланган. Кичкенә кара таплар белән бизәлгән. Ак барысның гәүдәсе зифа һәм сыгылмалы, тәпиләре кыска. Син беләсеңме? Ирбисның хәтта табан аслары да йон белән капланган. Шуңа күрә ул карда йөргәндә батып калмый. Ак барс таулы урыннарда яши. Җәй көннәрендә ул тауның иң очына, карлырак урыннарга менә. Кыш айларын тау итәгендә уздыра. Барслар буланнарга, тау кәҗәләренә, кабан дуңгызларына, куяннарга һөҗүм итә. Менә кешегә бер кайчан да тими. Бу хайван төнге яшәү рәвеше алып бара. Көндезләрен күбрәк йоклап үткәрә. Кыргый табигатьтә барысның дошманнары юк. Әни ирбис бик кайгыртучан. Балалары туган шук, ул тау кушында уякыра. Аны эчендәге йомшак йоннар белән түшәп, нәниләренә җылы урын әзерли. Апрель-июнь айларында 2 яисә 3 барс баласы дөньяга килә. Әни барс нәниләренә тәмле һәм туклыклы сөтен имезә. Салкын көннәрдә аларны зур һәм йомшак койрыгы белән кочаклап җылыта. 2-3 айдан нәниләр әкренләп ядан чыга һәм әниләре артыннан йөгереп йөри башлый. Ирбисны үзәк һәм Көньяк Азияда очратырга мөмкин. Ул кыргый табигатьтә 14 ел, кешеләр карамагында 20 ел яши. Дөньяда барслар күп түгел, бары 7000 генә. Бу хайван хәтта кызыл китапка да кертелгән. Аны аулау тыела. Білесігіз келсе, біздің ақ барс Татарстан гербында суретлənген, үстәуіне бүттін дүнияға танылған Қазанның хоккей командасы ақ барс исемен йөртә. Россияның алдыңғы бағыкларының бірсе, шулай ук ақ барс исемен йөртә. Әле яшьләр арасында ирбис дип аталган команда да бар. Тәбекәшәем, син бик авторитетлы барс икән бит. Синең белән дуслыкны, татулыкны үзәргә ярамый. Әйдә, гомергә дус булыйк, яме? Барсым, барскаем.